Исен Мусес Трудан Тура Эфирда, Татарстан Хабарлары, студияда Айгүл Бадырдинова, бүгін программада. Волейбольчыларның иң уңышлы сезоны. Уверен, вы и дальше будете радовать нас своими победами. Кремльдағы бүлекле аутантанасында Илдар Сафиулин да болып қайтты. Құрышыны қазір өзімізді құйалар. И самое главное, это локализация тех изделий, которые необходимы для нашего автомобилестроения, не только для Ford Solers. Алабугада ашылған яңа завод мүмкіндіктері хақында Нияз Рахман. Татарстанда тағын бензин бәйелер артты. Дұрысты көр, біз көп мүмізді нефт. Вәзгіят турында тұлырақ Руслан Құсындинов. Яңа проектта оннан ризасызлар да бар. Біздің дома әрнасын суд. Сколько мы туда вложили? Қазанның яңа генерал план проекты нинди өзгәрішлер алып келешек. Гүлна Сайфеддинова Шулхақта. Олар жеңуден башқа нәрсе білмей Зенит Қазан волейбол командасы бұл қатнашқан барлық турнирларда да алтын медаль һәм кубоклар яулай. Бұл Россия чемпионаты, кубок һәм суперкубок, клублар арасында дөнья чемпионаты һәм чемпионнар лигасы. Кеше Қазан баскетболы волейбол бәйрәме мәйданына әйләнде. Халит кеше ойында Зенит Қазан чемпионнар лигасында тиңдәшсіз болуын исбатлай. Спортшыларны бүгін Кремльдә Татарстан президенты да тәбрикләде. Тантанадан Илдар Сафиуллин. Міне ол Европадағы ең күшлі коллективны құрметлі аутантанасы Зенит Қазан ел сайын жиңу традициясын сақлап келе. Лекен узған түнге Қазаныш айрым құрмет қалайық. Владимир Алекно ойыншылары Қазанда өз жаңатарлары алдында оңышқа ерішті. Әйдеп барышы волейболшы Вильфреда Лион үшін бұл Зенит Қазан составында ағырғы шырашу еді. Зенит Қазан волейбол командасы Кремльдағы бүлекле аутантанасына ең еш келе тұрған коллективларының бірсі. Хәм бұл ұйық қағана түгел. Біздің волейболшылар бұл сезонда барлық турнирларда алтын медальлер білен бүлекленді. Әйінді кеше баскетхолда чемпионлар лигасында яуланған кубок ең қуатлаулы хәм ең қадірлі жеңу болып тарихқа кіріп қалашақ. Жеңу шатлығы ару талу, дулқынлану хәм ғұрырлық чемпионлар езінде бұлардың барсында көрерге мүмкін. Лекин барсыда орт қалды. Қазір олар президентнің құттықтауларын қабыл етті. Вы оправдали доверие ваших поклонников. Вы привносите в нашу республику вот такие победы. Они очень важны. Благодаря вашим спортивным достижениям волейбол в республике получает новый импульс. Бош тренер Владимир Олегна һәм волейбольшы Максим Михайлов Татарстан Республикасы қоршындағы қозанышлары үшін орден медалі білен бөлекленді. Тоған 6 ойыншы һәм клубның табибы федақар қызмет үшін медальге ие. Бұл оңышта жанатарлардың да күш қуат беріп тұруы нық ярдәм етті дейді тренер. В Татарстане научились болеть. Сейчас это... Татарстанда волейбол білен шиерлерге әлгі спорт түріне жанатарға үйренділәр. Миңа қалса бұл медальдерге қарағанда да мүхимірәктер. Әгер кеше тамашашылар болмаса, біз құры есеп білен ұт Тұрыдық. Олар ерден білен қотлалы ұйында 3-2 есебі білен үстін шықты. Кубок, суперкубок, Россия чемпионаты, дүния чемпионаты, чемпионнар лигасы Зенит Қазан барысында да жеңу яулады. Олға табада бұл дәрежені соқлап қалу бұрышы құйылы. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Илшат Мухамматов, Яңа ғасыр каналы. Темірні қазір Татарстанда суғалар бүгін Алабуға мақсус иқтисады зонысында үрі яңа жетіштіру тармағы шылей башлады. Ол еліні 60 мін тонны метал шималы жетіштірәшек. Бұл проект Магнитогорск метал кабинаты білен Түркияның Джошкунос холдингі ұртақ үші. Джошкунос Алабуға заводы автомобиль детальлары үшін құрыш құя. Яңа өзек, біздің автомобиль тармағы үшін керек болған ішәлмәлеріні бір орында топлау. Заводың мүмкіндіктері хақында Нияз Рахман. Алабуға мақсус иқтисады зонасында зор тарихи вақиға автомобиль детальдары үшін құрышыны қазір өзімізде құялар. Магнитогорск метал комбинаты түрік компаниясы білен бірлікті проектқа 1 миллиард сом ақша кірді. Бүгін цехларын Рустам Миниханов қарады һәм заводтың мүмкіндіктеріне жоғары бәя берді. Это только начало нашего сотрудничества с Магнитогорским металлургическим комбинатом в Челябинской области. Вот это реально на горизонтальных связях мы двигаем экономику нашей страны. Бұл проект Татарстан үшін ғана түгел, башқа түбәкләргә дә отышлы, айрыша Шиләбе өлкәсе һәм металлургия комбинаты өчен елдары өчен дә сафка баскан тормак шахта заводларына металл белән тәэмин итәчәк. Уңышлы проектлар күп, бошуларның берсе мондый хезмәттәшлек үсешкә җитди этәргеч бирәчәк. Безнең максат халыкның тормышын яхшырту. Әлеге проект шушы бурычны үтәргә тиеш. Проект уже готов для производства. Җитештерү эшенә керешер өчен монда бар нәрсә дә әзер. Ул республикада үзенең лаяклы урынын табар дип ышанам.
Россияда мындай заводлар бир нече гана, иң якындагысы Калуга өлкәсендә Идел буе Урал төбәкләрендә автомобиль төзү заводлары өчен турыдан-туры эшләү мөмкинлеге. Әйтик, безнең КамАЗ Солярис өчен аеруча территориядә шундый завод булу бәяләрен дә тотыраклы сакларга мөмкинлек бирә, ди белгечләр. Достаточно значительную часть своей себестоимости. Безнең илдә мондый җитештерү заводын ачу ул бәяләрне тотырып кулландыру мөмкинлеген бирә. Без валюталар үзгәрешенә бәйле булмаячакбыз дигән сүз. Яңа заводта 72 кеше өчен эш урыны барлыкка килгән. Әлеге завод үзе тулысынча автоматлаштырылган. Монда бүген нибары 2 кеше эшли. Күргәнегез ишетә, монда конвейерда әйләнә һәм инде әзер товар үзе шушындай формада. Менә ул металдан торган курыш битләр гомумән алганда әлеге завод елына 60 мең тонна товар җитештерергә сәләтле. Бу завод Алабуга икътисади зонасында инде 24-нче җитештерү берләшмәсе. Алабуга махсус икътисади зонасыннан Нияз Рахман, Марат Сәйдгараев, Яңа Гасыр каналы. Жәйге сезонға күңілсіз бөлек, яғылық сау станцияларында бензин бәйесі тағын бір сумға артқан. Сыңғы тапқыр таблодағы сонларыны мында 20 апрельде өзгерткен еділер. Ойда узмады, яғылық 2 сумға көтерілді деген сөз бұл. Илдің монополияға қоршы күреш қызметті башлығы 2018 жылда бензин бәйесінің инфляция дәрежесінен ортып кетешеген форазлы. Әгер дәнефтің бәйесі өсуін дәвам етсе. Яғылық сау станцияларында бұл халінен нәрсеге бәйлеп аңлаталар. Быйыл Татарстанда бензин бәяләре инде 3-нче тапкыр арта, соңгы тапкыр ул 21 апрель көне күтәрелгән иде. Ул шагында ягулык якынча 1 сумга арта. Айда узмады тагын бүләк, аның да күңелсезе. Хәзер 92-нең литры 39 сум 20 тиен, 95 41 сум 80 тиен, ә дизель ягулыгы 41 сум 60 тиен тора. Казанлылар бәяләрнең күтәрелүен җиңелчә шок белән кабул итә. Элек мен яры заправлять полный бак, ну, керек инде. А хәзер мен 700. Мен күп җирем. Бер 15 меңгән элек алайым, карнаса 20 меңгә чыга инде ул. Шаллыда ягулык өчен бәя уйнагандан тәмам туйган халык газга күчә башлаган Киров өлкәсе белән Түбән Новгород өлкәсендә бензин бәясе Татарстанга караганда 3 сумга кыйммәтрәк. Күршеләрдән калышмаска тырышу ахыры дип шаярта кайберәүләр. Все равно влияет, конечно. Уже 40 рублей почти. Ну, плохо, конечно. Не надо, чтобы повышалось. Ягулык станциясы хуҗасы Анатолий Касалапов та бензин бәясе артуына аптырый, әмма без берни эшли алмыйбыз. Хаклар күпләп җибәрүчеләр куйган суммага бәйле ди ул. Таковых предупреждений не было. Безнең оптовиклар берсе дә бәя ортасын алдан кисәтмәде, чөнки оптовиклар хакларына Петербургтан нефть биржасына карап үзгәртә. Аны онлайн режимда күрсәтергә мөмкин. Зур ширкәтләр бәяләр белән еш уйный, чөнки нефть продуктларын күбрәк читкә чыгара, ди белгечләр. Үзебездә кимегәч ихтияҗ арта. Моның шулай булуын әле 3 атна элек интервью вакытында аңлаткан иде белгечләр. Нефть компаниялары рынокка азрак куялар нефтепродуктларны. Монополияга каршы көрәш буенча федераль хезмәт җитәкчесе Игорь Артемьев 2018 елда нефть кыйммәтләнүен дәвам итсә, бензин бәясе инфляциядән дә артып китәргә мөмкин ди. Хөкүмәт әлеге очракта йокымсырарга тиеш түгел, без соңгы вакытта акцизларның җитди арттырылганын аңлыйбыз. Без финанс министры Антон Силоновка үзебезнең идеяны, ягъни акцизларны көйләп торырга тәкъдим иттек. Бензинга бәяның тагын кайчан күтәреләчәге билгесез, ләкин берәй бер ашык ягулыкка артымы, башка товарларга артасын көттә тор. Руслан Судинов, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу күпчелекнең мәнфәгатен күздә тотып булдырылган план әменә ашылыкка нишләргә? Казанның яңа генераль планын әзерлиләр. Соңгысы тагын 2 ел эшләргә тиеш була, әмма демография арту шәһәрнең үсеше яңасы кирәклеген күрсәтә. Ул 2035 елга кадәр исәпләнгән булачак. Яңа документ интернетка әйләнгән һәм ул халыкта сорау уятты. Бүген Казан мэры һәм шәһәрнең баш архитекторы генплан буенча йортлар сөтелү-сөтелмәү мәсьәләсенә аңлатма бирде. Зур Клыки, Яңа Сосновка, Карьер бистәләрендә яшәүчеләрне бу мәсьәлә аеруча борчый. Гөлнә Сәйфетдинова репортажы. Менә шул угыл эләгә инде менә шулай. Туры китә дип әйтәләр. Ну, ине бит аны калдырмыйлар үзен генә. Аның бит юлдан әзрәк китергә тиеш ни, расстояние. Халис апаның йорты да генпландагы трасса урынында тора. Шушында тормыш башлаган, балалар үстергән яналар да, янгыннан соң йортны яңадан торгызалар, инде хәзер аны сүтеп атарга туры киләчәкме дип кайгыралар. Аны мин килгән елдан ук сили башладылар. Ну, мы этого не ожидали. Все равно как-то борчылабыз, конечно. Китәсе килмей үз уеннән. Минем бер желанием бар иде Казан дегетенә выйти замуж только со своим домом. Вот желание исполнилось. Иначе, пожалуйста. Бу трасса Авиацилиш районының МЖ-де трассасы белән тоташтырға тиеш. Карьер, Яңа Сосновка, Зуркылы кибистелер аша өтіп, юлында қойда 40, қойда 8 йорт тұра. Біздің де ләге, үршелерін де ләге. Китабыз нәрсе вообще предложат, как говорится.
взамен. Куплер тынышкына күтіп ятмады, қоршы болуын ишеттерге тіліп апрельде жиында ұшырашты. Юллар бүтін өтірге тиеш, ауылларыны ұрап, ауыл ұртасынан түгел. Илер бізін ветхі жилье түгел, бик матур яңа йұртлар. Шәһәрнең яңа генераль план проекты халык арасында инде шактый ризасызлык уятты. Җыелышлар узды, бистә халкы яңа трассага каршы имзалар җыйды. Алда җәмәгать тыңлаулары, алар май ахырында башланып, шәһәрнең 13 урынында узарга тиеш. Вакыты һәм урынын шәһәр хакимияте сайтында күреп була, тыңлауларда һәркем үз фикерен җиткерә алачак. Кто-то говорит о том, что не предупредили, это бессмысленно. Кемдер кисәтмәделәр ди, моны алдан күреп булмый, барлык карарлар да белгечләр җентекләп өйрәнгәннән соң кабул ителгән. Зур шәһәрдә яшәгәндә шулай инде ул. Уңайлыкка да, чикләүләргә дә әзер булырга кирәк. Бу эшләр һәрчак күпчелек мәнфәгатен күздә тотып эшләнә. Шәһәрнең баш архитекторы булачак юллар гамәлдәге генпланга ук 60-нчы елларда ук кертелгән дип белдерә. Ә кызыл сызыктагы бу төзелешләргә ничек рөхсәт биреп, өйләр рәсмиләштерелгән соң? Разрешение не выдавали. Рөхсәт бирелмәгән үз белдеклеге белән төзегәннәр, ә үз милке иткәндә күбесе шәһәр карары белән түгел, ә федераль структуралар рөхсәте белән эш иткән дача амнистиясе буенча. Проект эшләнеп, финанслау башлангач, юл зонасына эләккән урыннарны сатып алачакбыз. Әлбәттә, күңелле хәл түгел, әмма бу шәһәр өчен кирәк. Генераль план белән шәһәрнең һәм архитектура идарәсенең рәсми сайтында танышып була, сәүдә үзәкләрендә дә стендлар куячаклар, җәмәгать тыңлауларына кадәр күпчелек танышып өлгерсен өчен. Гөлнар Сәйфетдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Татарстан президенты IC Holding Türkiye Holding'ы делегациясы белән очрашты. Рөстәм Миңнеханов быел апрель айында үзенең Әнкарага эш сәфәрен искә алды. Ул анда IC Holding төзелештә катнашкан яңа медицина комплексында булган һәм аны бу гаять уникаль проект дип бәяләде. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан Төркия белән хезмәттәшлеккә зур игътибар бирә. Товар әйләнешен темплары югары 40%. Без Төркия инвесторларына бик рәхмәтлебез. 2 миллиард Америка Кушма Штатлары долларларыннан артык инвестицияләр кертеләр, заманча заводлар төзелделәр, диде ул. IC Holding идарәсе әгъзасы һәм башкарма советы башлыгы Фырат Чечен Рөстәм Миңнехановка очрашу өчен рәхмәт белдерде. Ул Россия территориясендә гамәлгә ашырылган проектлар турында сөйләде. Түбән Каманың Тукай паркында тауыш операторы белән администраторны эштән куганнар бүген моны шәһәр хакимиятендә узган киңәшмәдә мэр Айдар Мершин хәбәр итте. Исегезгә төшерик, узган атнада паркта 2 көн буе шүрәле сүгүнү сүзләре кергән әкият укый. Моны ял итеп йөргән һәркем ишеткән башкарма комитет уздырган тикшерү җаваплы хезмәткәрләрнең битарафлыгын күрсәтә. Хокукый яктан бәяне прокуратура бирергә тиеш. Безусловно, это вопиющий случай. Шынан да бу башка сыймаслы хәл. Мин бүген шәһәр халкынан Габдулла Тукай исемен йөрткән ял паркында ял иткән һәр кемнән гафу үтенәм. Бу вакыйгага бернинди аңлатма да табып булмый. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Татарстан уразага әзерләнә. 16 май ісі бірінші ураза күні. 16 май. Бірінші тарауық намазы қайшан укыла шуак. Фитр садақасы көлемі хам республика ифтары турында Ләйсан Сабирова репортажында. Татар тықымды кішкіне гәуделі хам шақты ішідам. Жом, привет, күйім! Лениногорскідағы бейгіде қойсы атлар финишқа бірінші келді. Бұқақта гүзел әлем ба. Иртәгә кояш бою белән Рамазан ае керә мәчетләрдә беренче тәравих намазы укылачак, 16 майда кояш чыкканчы мөселманнар беренче сәхәр ашаячак. Ураза тотучыларга бер ай дәвамында кояш чыгудан баткачага кадәр 19 сәгатькә туклану һәм ишүдән тулысынча тыелып торырга кирәк. Әмма ризыктан тыелып торудан кала мөселманнар өчен бу беренче чиратта рухи чистаруны. Ураза тотучылар өчен республика ифтары кайчан уздырылачак һәм фитр садакасы күләме күпме булыр? Тулырак Ләйсән Сабирова. Сәүдә киштәләре һәр төрле җиләк җимештән сыгылып тора, әмма бу көннәрдә күпләп сатыла торган хөрмә мөселманнар аны сәхәрдә куллана һәм аның белән авыз ача җимешне Иран, Тунис һәм Алжирдан кайтыртканнар. Сами вкусы, сами качественные финики, которые они. Ну, и на всякий случай, алам мине, шуны, алам кызым. Иртәгә 15 майда мәчетләрдә беренче тарауих намазы укылачак, ә чәршәмбә көнне иртәнгә 2 яртыда мөселманнар беренче сәхәр ашап уразага керә. Җәннәт ишекләре ачыла, وغلقت أبواب النيران جهنم تموه بشكل رياض الله وسلسلة الشياطين شيطان نار شلبرغا بيلنا يعني شيطان نار أطفشته безнең белән нәфисе безгә кала. Ураза иң азын вакытка туры килә мөселманнарга 19 сәгатькә ашаудан, судан тулысынча тыелып торырга кирәк. Быел фитр садакасы күләме 100 сум тәшкил итә. Хәлле кешеләр өчен 600 сум. Сәламәтлеге белән проблема булып, ураза тота алмаучылар өчен фидия садакасы тәүлегенә 200 сум тәшкил итә. Ифтар уздыручылар да үз савабын алачак. Республика ифтары быел узган елдагы Шәттенис академиясендә узачак, әмма аны быел 2 көнгә бүлделәр. 26 май көне биредә ир-атларны, 27 майда исә хатын-кызларны көтәләр. Программа кичке 6-7 яртыда башланачак.
Ифтарда 10,000 мусульман қатнашу көтілешек. Рух ағазларын район мәктәсібетлері тараташек. Ифтарны ұздыруда күн сайын 300 волонтер ердем көрсетірге тиеш оларыны тіркеу дәуам итә. Было принято решение. Хава тырышына бәйле болмас үшін быйыл намазны уку һәм ифтарны бина ішінде ұздыру қарары қабыл ителді. Быйыл бу иң матур ифтар булачак. Сам плов будет готовиться в департаменте. Плауны туқландыру департаменты пішіресек, ә үстелдегі ризықларны түрлендірге жинабыз. Республика ифтарында урын жетмеушілерге ланч-бокслар таратылашек. Мусульманларына районнардан көмәкләп автобусларда алып килергә тиешләр. Үз транспортында килмәү кулай, чөнки теннис академиясе янында бу көнне машина куйтылачак. Шулай ук 16 майдан мөфти электрон почта аша сорауларга җавап бирә. Ә республика мәчетләрендә Коръан хафизлар намаз укыячак. Ураза гаете 15 июньгә туры килә. Ләйсән Сабирова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Рамазан айы башланыр алдынан еш авторлар Казан тамашачысына үзенчәлекле спектакль тәкъдим итте. Кемдер аны буяулы спектакль дип атады. Шамаил хореографик спектаклендә биюче бер сәгать дәвамында кара буяу ярдәмендә матур сурәтләр ясый. Сәхнәгә чыгарганча 100 килограмм буяу һәм 1000 килограмм түземлелек китте диләр. Импровизацияга корылган тамашаны беренчеләрдән булып Руслан Хысендинов күрде. Тамашачы Мәскәү мәдәният үзәгенә агыла, спектакльне оештыручылар соңгы әзерлек эшләрен алып бара, буяу әзерлиләр. 40 минут дәвамында биюче Марсель Нуриев Шамаил сәнгатен нәкъ шушы буяулар ярдәмендә тудырачак хореографик спектакльнең нигезендә халык рәссамы, каллиграфия остасы Владимир Поповның Шамаил Ятау Габдулла Тукай премиясе лауреаты, ислам дөньясында танылган шәхес. Спектакльне берничә ай ичендә әзерләгәннәр, репетицияләр атнасына берничә көн барган. Зур роль уйный буяу. Безнең төп катнашучыларыбызның берсе буяу дип әйтсәк тә була, чөнки безнең спектаклебезнең темасы ул Шамаил. Хәм безнең спектакльбезнең нигезендә Владимир Поповның Шамаиле ята. Аның мәгънәсе Аллаһ Тәгалә гүзәллекне ярата. Хәм шул безнең спектакльбез импровизацияга корылган. Спектакль Россия президенты гранты хисабына куела ул Әлиф спектаклен чыгаручы иҗади төркемнең икенче проекты. Биредә хореография белән рәсем сәнгате бергә үрелеп бара. Сәхнәдә биюченең һәр хәрәкәтен тоеп, мобай төрле тавышлар чыгара, хәтта мөнәҗәт тә көйли. Бик җиңел түгел иде, чөнки без барыбызда буялып беттек шул краскага. Без уйладык, менә бу Шамаил рәсем ясатырган традицияны ничек сәхнәштерәк була. Һәм аннары соң менә шулай мобай белән без бергә эшләдек. Изләндек, нинди музыка монда туры килә. Спектакльне киләчәктә төрле фестиваль кысаларында кабатлап күрсәтергә уйлыйлар. Руслан Хысендинов, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Футбол җанатарлары белән очрашып, аларның сорауларына җавап бирергә һәм гомумән әлеге спорт төре турында хәбәрдар булырга кирәк. Шул вакытта синелекегә ватерполчы булырга мөмкин. Дөнья чемпионаты илчесенең бурычлары хакында танылган спортчы бүген Дәүләт Думасы депутаты Ирек Зиннуров сөйләде. Аларга рай ярышларының илчесе вазифасын ул беренче тапкыр гына башкармый. Универсиада һәм су спорты төрләре буенча дөнья чемпионатында да ул шушы рольдә иде. Ирек Зиннуровтан тыш мундиаль илчесе булып Рубин уенчылары Сергей Рыжиков һәм Эльмир Набиуллин, Вершия Эльмира Калимуллина, актриса Екатерина Скулкина билгеләнде. Чемпионат вақытын доллар бүтін дүниядан келген жанатарлар мен шырашырға планаштыра. Қазандағы итилицейда футбол дәресі өтті, ол шыра дүния чемпионатын сәлемлі біз деп атала. Россия қолғара ярыш башландырға нәк бір ой қолып бара. Әлігі вақиғада қотнашырға тейшілі волонтерлар оқушыларға ең әхәмиетлі мәхуметлерін жеткірді. Қазанға кімнер келешеген нендей командалар ойнау тұрында сөйлетілер. Оқушылар орасында да футбол білен бауғышылар шақты. Зор ярышларда қотнашмасаларда қызықсыну күшілі. Яшлар Қазанда ұзашақ ойынлардан да шетте қолмасқа жина. Футбол буенча дөнья чемпионаты вакытында Мамадыш полициясе Колумбия җыелма командасын саклаячак бүген 24 хокук сакчысы Иннополиска юл алды. Алар быелгы җәйнең 66 көнен шул рәвешле командировкада уздырачак. Әлегә тәртибен өйрәнәләр, соңрак турыдан туры эшкә керешәчәкләр. Колумбия командасы Казанда 24 июньдә Польшага каршы уйнаячак. Казанда еш ватандашларның бүтін дүния ойыннары башланды. Ул бізді екінші тапқыр өткәрілі. Бұйыл башқалаға 60 елден 600-ден артық баланы жиылды. Ойыннарының бірінші күнінде Жеңу паркына бардылар. Шараға фигуралы шоу бойынша 3 тапқыр олимпия чемпионы, 10 тапқыр дүния чемпионы Дәүләт Думасы депутаты Ирина Роднина да келді. Турнирні ұйыштырушылар, танылған спортшылар, қатысушылар бірге Бейік Отан соғысы қаһармандары мемориалына шешектер салды. Хочу сказать огромное спасибо вам, что вы приняли наше предложение, что вы сюда приехали. Спасибо вашим родителям и вашим наставникам.
Татарстан бу тур ярышларын икинчи тапкыр коршоола, Албания, Бейк Британия, Мисыр, Иордания, Исландия, Македония, Сирия, Хорватия спортчуларынын башкалага тәүге килүү. Алар башта өз илдеринде сайлоо алуу турларын өткөн Казанда иң жакшылары жыйылып. Быйыл спорт программасында кеңейген 7 түр боюнча ярышалар: баскетбол, мини-футбол, волейбол, шахмат, эстел теннисы, нафис гимнастика һәм йүзүү боюнча. Чараның ачылуу тантанасы Универсиада алдында узды. Дети сюда приезжают не профессионалы какие-то, и сейчас вот говорить, что этот вид спорта лучше или другой вид спорта, спорт здесь является просто объединяющей силой. Былын буйлап атлар чабали Ниногорскида татар тыкымлы атлар орасында шабышлар узды. Олар үш түрлі орада узышты. Тай бәйге, ұлы бәйге, кунан бәйге. Кішкене гәуделі хәм шақты шыдам юртақлар ешлеріне қорап, олар 3-7 хәм 10 шақырым таулы юлларда күш сынаша. Бұ үлік бұрынғы тіркей холықларының үзіне көрек күңіләш үш арасы болған. Ғырып ғадетнігіне түгіл от тыкымында яңартушылар янында хәбәршілеріміз болып қайтты. Иң бірінші шабышқа 2 ешке қадірлі тотар тықымлы атлар қузғала, оларыны күзәту айыру шамауықтырғыш. Шынки бірінші ұзышлары бейге юғары Қоран ауылы енешесіндегі Олмақай атлар ұтарында ұза. Берде қазір 300-лі бош тотар тықымлы шабышқы бар. Бұ тормаққа негі салушылар 100 ел ілік ізілген традицияны қойтара. Ел сайын бүгілме езі вақытында бұ атлар шабышы болған 25 шақырымға. И бірінші орынға берілген болған ел сайын бұл. 20 бие, 2-ші орынға 5 бие, 3-ші орынға 3 бие берілген болға. Тотар атлары шағыштырмаша кішкене гәуделі болға қорамастан, күш һәм түзімліге 40 халқы білен айырла. Ярышта түрлі райондардан 30-дан артық шабышқы. Ұлы бейге, 4 ештенде ұлырақ атлар 10 шақырымға қозғала. Айрым дистанциялерде Яршалыдан Виктор Леонтьев, Линнагорскилар, Самат Набиулин, Азалия Ахмадвалиева ерлеген шабышқылар жеңуші деп табылды. Бұл атлар кішкене болса да бик кире, оларны үйретуі ауыр, башқа шабышқылардан айырмалы боларак бұл тықым атлар балаларны ярата. Сыйық балшық. Сыйық балшықны мына бұл әзір гипсовый формаларға, гипстан ясаған формаларға салабыз. Шонда ол киіз кілем ясарға да үйретелер, өзлі балшы гипстан матур ішленмелер әзірлеу бойынша дәріс алырға мүмкін. Тәжірибелі ұстазлар кеңеш берем. Гипс, например, он любит тепло. Гипс жылыны ярата. Хазір мастер-класс өткерге тіледім. Тек гипс салқында ябышмай, ол уғалы тұрғанға үйлене. Тимир батыр, қамыр батыр, таш-ташлау, арба тарту ойындары мейданда нендегіне тір көңілі шушаралары ештірілмаған. Қунақлар қымыз да іште, зор қазанда пішкен пылау да ашады. От бейгісі бай рухи мәдени мирасына буындардан буындарға тапшыру шарасы. Линнагорскидан Гүзел Әлімова, Фуат Гайсин, Булашев Игулин, Яңа Ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шыны мәхлумет спорт яңалықларын менің коллегам Илдар Сафиулин жеткірір. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. Спортта нинди яңалықлар бар? Біздің шаңғы спорт білен шұғырланушылар ұзған сезонға нәтижелер есады, олар тарихта бірінші тапқар юғары қазанышларға ерішкен. Шол есептен олимпий ойындарындағы призды орындарын дайтыра керек. Қытлы бізаларды. Әйе, спортта бұхан башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Nissan дешевле на 21%? Да, если в автоцентре «Марка». Дарим небывалую скидку на новый Nissan. Сигнализация в подарок. Звоните 4-5-3-1. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. «Альтопрофи». Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Актив хэм сэлэмэт болу бик махим. Уз кишигизге шанышны соқлап қалуда, сізге мәжбури медицина имени Атополиса бойынша диспансеризация уту ярдамитер. Әгер яшегіз байыл ішке бүлінайкен, клиникада бушлай тикшеринулер узагыз, анализлар берегіз, хэм табибтан кингешлер алыгыз. Диспансеризация ауруны башлангыш шырында ошиклап, оны вақытында давалы башлауға этергиш берешек. Узегіз білян паспорт, хэм мәжбури медицина имени Атополисын алып барырға анытмағыз. Диспансеризацияға язылыгыз. Сәлемәтлігігізіне қорқыныш астына қоймағыз. Барлық сырауларыгыз бойынша да уз имени Ат компаниегізге мәрежегат етігіз. Приглашаем в город Уфа на российский нефтегазохимический форум и международную выставку «Газнефтехнологии» с 22 по 25 мая. 400 компаний России и стран мира. Ведущие эксперты отрасли. ВДНХ Экспо Уфа. Доступнее не будет. В автоцентре «Марка» новый японский «Датсун» всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4-5-3-7. 17 мая. Казань. Дворец спорта. Большой сольный концерт Элвина Грея в свой день рождения. Билеты на кассир.ру. Категория 6+.
Жай жетіп келсе де, қышқы женгілер ұнатылмай. Татарстан шаңғышылары үшін ұзған сезон тарихта ең оңышлысы болды. Олимпия ойындарындағы оңышылардан тыш, біздің шаңғышылар Россия көлеміндегі ярышларда да ең күшілер ретінде. Узған екі сезонда Татарстан шаңғышылары Россия жилма командасында шығыш жасап, халықаралық ярыштарда дистеден артық алтын медаль білен бөлекленген. Андрей Ларьков һәм Анна Нечаевскаяның 2018 жылғы Олимпия ойындарындағы қолданышлары хешексіз спорт тарихына кіріп қолашақ. Дәрежелі ярыштарда медальлер яулаудан тыш Татарстанның шаңғышылары һәм биатлон федерациясы масса көлем спортына үстіруге де зур иғтибар бере. Республика, район һәм шәһәрләрдә 11 күп функциялы шаңғы базасы төзілген. Быел 16 қырылманы қолданышқа тапшыру мақсаты қойыла. Массовый көлем спорт шаңғы түрі бойынша республика көлемінде енді көп кіне материал, ярдәм, маның базларын болдыру, хакимет башқыларының бізге екінші мәртебе бүтенше қараулары бізді барша шатландыра. Енді қазір кім білен ғана сөйлешсең де, міне шушы соңғы олимпия ойындарысын барыбыз да енді шушын білен яшейбіз. Қазанда тэквондо бойынша Европа чемпионаты ахырына яқынлашты. Россия спортшылары башқалабызның күрес сұрайында юғары нәтижелер көрсетті. Россия тэквондошылары исәбендә 15 медаль, шуларның 4-се алтын, 5 көмеш һәм 6 бронза. Һәрбер үлчәм авырлыгында диярлек россияләр пьедестал баскычында урын алды. Европа чемпионатында Россия җыелма составында Татарстаннан да 2 спортчы чыгыш ясады. Рафаэль Камалов белән Юлий Мюйц. Ләкин алар призорлыгы күтәрелә алмадылар. Зур тизлек, кискен борылыш һәм көчле тавыш. Казан читендә автоузышлар буенча Россия күләмендәге ярышлар үтте. Озан шетіндегі табиғатның әлігі гүзел пішмағына шын мағынасында тезлік һәм техник иратушы тамашашылар жиылған. Автомобил спортын ир егетлергенә түгел гүзел затларда үз ите Анастасия Воронкова әлігі түрде 9 ел. Конечно, я бывает с ней даже разговариваю, пытаюсь. Қойшақларда мен хатта машинам білен сейләшен де, оны тынышландырам, өз-өзім білен оралашқан кебек оралашам. Женгішілерге келгенде түрлі категорияда Амирхан Файзрахманов, Михаил Путянин, Михаил Симонов һәм Игорь Санин жиңуларын бәйрәм итте. Әлігі мен ашынды яңалықлар едек, тибарығыз үшін рахмет, есен сау болыңыз. Исәнмесез, эфирда хава тұрышы. Сифатлы һәм орзан ош бөлмәсе тілейсезме? Данил Майстер мұны шыңға ашырыр. Май айында 20% ташлама білән заказ берерге ашырығыз. Данил Майстер, Қозан Вастанью, Рамбы 23-й орд. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисі мәғұрмәді бойынша, күн екін шығышта. Бүгілме баула ұзына қайда құяшлы. Температура 22 градусыла. Түнек күн шығышта түбән қам оқтаны шыла бұғада бұлытлы, ләкен еомшымсыз 23 градус. Түнекта Минзелі әкірші Менделеевскеда орны білән еңғыр бұл ықтимал. Температура 23 градус жыла. Түнек күн батышта орша, құпмара балташта еомшымныр күтілмей. 23 градус. Күнек күн батышта бұлғар бош өпірәліде құяшылы болашақ. Температура 24 градус жыла. Өзекте шестай нұрла тоқсыбайда ойзу шамбылытлы хава. Йом түшінер бұлмай. 23 градусқа қадар жылы болашақ. Олда күнарды да хава тұрышына нық өзгәрішілер күтілмей. Сізіне ықтибарға тоғын бір файдалы мәхілмәді. Топшырыны иғанайшысы Челына Кировец жауаплылығы шекіленген жамғияты. Кировец тракторларына капитал түзікіліндіру қызметі көрсеті. Кайсымсот, Кайсымсот әзін тракторлары білен оларға запас частьлер жетіштіріп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Қозанның шешек өстірушілері 15-16 май күнәрендә барығызында химиклар сұрайында ұзашық шешек ярмарқысына шақыра. Сағат 10-нан 6-ға қадар ұтырту керек ерақлары білен білгіш кенешілерін оларға мүмкін болашақ. Башқалабыз Қазанда шулай құяшылы һәм еомшымсыз. Температура 23 градустан 25 градусқа қадар жыла. Күн балдыштан ұрташа тізілікті жел. Атмосфера басымы түргіміш бағанасының 757 мм әшкелейді. Қауының шоғыштырма шадымалығы түбен 40%. Магнит толқыны күтірмей. Әлігі сағат кәміне шулар. Сіздің білен студияда мен Халбин Шығапы бейдім. Күнәрігіз яқшы һәм оңышлы өтсін. Сау болығыз.